Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Әхмәтле авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Аширов Шәүкәт Шамил улын экраннар алдына чакырып алам. Бүген 5 февраль көнне ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Мәрзия, сеңелләре Шамия, Дания, Рәшид, Рөстәм, Наташа, племянницалары Руфия, Рамил балалары белән, Галия, Наил балалары белән һәм Рамил, Әлфия балалары белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле улым, сөекле абыебыз 1962 елны Ашировлар гаиләсендә беренче балабыз булып якты дөньяга аваз салды. Гомер юлында таяныр өчен ныклы терәгең, кайгыңны белешүче, ихлас килеш синең өчен сөенә белүче бер туган кардәшең булу, чын улың булу олы бәхет. Ә инде безнең улым, бер туган абыебыз бар булуы аңлатып бетерелмәслек сөенештә. Дистәләгән еллар элек кадерлебез яраткан сөекле тормыш иптәшен үз итеп матур гаиләсен корды. Татлы балалары туып, гаиләләренә олы сөенеч истәделәр. Икесе дә авылны сөйгәнгә шәһәргә күчеп китү мәсьәләсен алларына гомердә куймадылар. Киресенчә, авылда яшәп матур көн күрәләр. Шыбырдап көн артыннан көннәр узды. Сизмәдек, инде якыныбыз, кадерле улым, абыебыз матур 60 яшьлек юбилеена иреште. 60 яшь ул гомер уртасы. 60 яшь ул сокланырлык, мактарлык, кайчак үкенеп тә алырлык матур мизгел. Безнең сөекле кешебез үзенең 60 яшьлек гомерен үрнәккә куярлык итеп үткәрде. Тормыш иптәше өчен ышанычлы ир, балаларына матур тәрбия бирә алган газиз әти, без якыннары өчен бик кадерле кеше булды. Абыебыз бик күп матур сүзләргә лаек. Бүген инде ул сөекле оныгы өчен яраткан бабай булып та гомер кичерә. Кадерлебез, чын күңелдән сине матур гомер бәйрәмен белән котлыйбыз. Кайчан гына туган авылга кайтмыйк, син һәр вакыт безне кочак җәеп, ачык йөз белән каршылыйсың. Сөекле киленебезгә дә моның өчен күп рәхмәтләр укыйбыз. Алда да парлы канат кагып, бер-берегезне яратып, бала-оныклар бәхетенә куанып яшәгез. Булган борчу мәшәкатьләр дә артта калсын. Ә алда сезне тик куанычлы хәбәрләр һәм бар яклап та уңышлар гына көтеп торсын. Барсы өчен рәхмәт әйтү генә бик аз булыр, аны беләбез. Шуңа күрә матур бәйрәмеңдә чәчкәләргә сине күмәбез. Ни ул чәчкә? Шиңәр дә ул бетәр, теләкләрне кабул итеп ал. Киләчәктә шундый ук син матур, шундый ук син гүзәл булып кал. Күп булды ул 60 ел гомердә, кайгысы да, матур шатлыгы. Көтсен алда сине якыныбыз, күзләреңнең матур картлыгы. Моңлы җырдай уссын иртәләрең, төннәрең дә тыныч уссыннар. Янәшәңдә һәр шат терәк булып, якыннарың синең торсыннар. Абыебыз барга, мин бик горур яшим. Шатланам да тик син булганга. Рәхмәт сиңа, рәхмәт якын кешем, минем өчен өзелеп торганга. Хөрмәтле Шәүкәт Шамилевич, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Куа, искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма, яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә, исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.
байлык түгел, бай болу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең, алсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.